тыйнак секс-символ булырга тырышам. Миңа калса, секс-символ ул бит инде күбрәк тышкы кыяфәт, ә тыйнаклык ул инде кешенең эчке дөньясына күбрәк. Секс-символ турында гомумән мин улай бер турында уйламыйм, чөнки ул миңа калса киресенчә рольне эшләгәндә комачаулый гынадыр. Ә Ромео ролендә нәкъ менә эчке дөньясы мөһимрәктер. Миңа калса, нәкъ менә бу ситуацияда минем Ромеога караганда олырак булуым плюс. Чөнки тышкы кыяфәт буенча миңа үземнең яшемне бирмиләр. Мин барыбер яшьрәк күренәм. Ә инде эчке дөньяга килгәндә, нәкъ менә тормыш тәҗрибәсе һәм дөньяга карашым миңа калса Ромеоны уйнарга миңа ярдәм итәдер. Чөнки Ромеога бит инде 17 яшь булган, 16-17 яшь булган, име? 17 яшьтә мин Ромеоны уйный алмас идем. Менә моны мин курыкмыйча әйтә алам. Ә менә хәзерге тәҗрибәм белән миңа җиңелрәк. Тарихка күз салсак, ул вакытта бит инде гомумән кешеләр иртәрәк созревать иткәннәр. Һәм 17 яшь белән хәзерге 25 яшьне алсак, бәлки алар нәкъ менә тәңгәл киләләрдер дә. Чөнки ул вакытта бит инде 17 яшьтә кешеләрнең инде балалары булган. Ә хәзер 17 яшьтә без әле училищены гына бетерәбез. Һәм дөньяга карашыбыз да башка төрле. Миңа калса, ул заман яшүсмерен хәзерге заман кешесе белән чагыштырырга кирәкмидер. Бер яктан, әлбәттә, бер Ромео өчен 2 Джульетта бу бәхет. Ләкин аның авыр яклары да бар. Беренчедән, бу спектакльдә пластика бик күп. Һәм пластический сәхнәләрдә башта үзеңә ятларга кирәк, аннары бер Джульетта белән үтәргә кирәк, аннары икенче Джульетта белән үтәргә кирәк. Һәм бу ниндидер авырлык тудыра әлбәттә. Һәм алар икесе дә ике төрле. Һәм бу миңа калса бик әйбәт. Алиядә күбрәк самимилек булса, Рузаннада инде әлбәттә тәҗрибә күбрәк. Һәм бу үзенә күрә бер Булат актерга вызов дип әйтер идем мин. Чөнки аларның икесен дә яратырга кирәк, аларның икесен дә кабул итәргә кирәк. Беренче вакытларда әлбәттә авыррак булды. Ике партнерга да яраклашырга кирәк бит. Ә хәзер инде мин аны ничектер кабул иттем һәм сәхнәгә чыккач аның турында уйламыйсың инде. Дөресен әйтәм, бу сорауга беренчектә җавап бирә алмыйм. Сәхнәгә чыккач, партнерыңның күзеннән, аның энергиясыннан барыбер мин үземчә уйнап йөри алмыйм бит. Әгәр дә миңа партнер бер эмоция бирә икән, мин әлбәттә аңа кушылып китәм. Без бит бер әйбер эшлибез. Шулай булгач, ничектер мин былай күчәм икенче партнер белән уйнаганда, былай иттереп уйныйм дип әйтә алмыйм.